Бұл дөньяла беркемдә мәңгелек түгел. Кеше гомере яшәгән елларынан бигрәк уның кешеләргә кылган изге гамәлләре менән исәпләнә. Һәр өлкәдә эшләре менән үзенә һәйкәл калдырган шәхестәр бар. Иң мөһиме улар халык хәтерендә яшәй. Менә шундай шәхестәрнең береһе Башкортстан сәнгате тарихында якты эз калдырган режиссер, Башкортстанның аткаданган сәнгать эшмәкәре Фатих Хайрулла улы Ихсанов икән булса, уга ошо көндәрдә 80 яшь тулган булыр иде. Без Фатих Ихсановтың фатирында, әле бында уның иң якыннары йыелган. Таныштыру өчен һүзде һөйкүле хатыны Нәфирә Нәҗметдин кызына бирәйек. Рәхмәт. Менә минем уң якта иң ерак юлда ягын итеп килгән Фатихтың яраткан кайнышы Нәгыйм Бабишев ултыра. Булай китә минем балаларым. Быны Алһау, Айгөл олы кызымдың кызы. Бында минем киленем Фәрхәттің иптәше катыны Эльза. Ничек касып утырдың? Булайраксың. Эргәһендә Фәрхәттің зур кызы Эльза килен менән баш балалары. Айгизә. Мешкә утырган олы кызымдың улы Аяз. Икенчесе Алмаз, Айгөл кызымдың. Бұныһы иң төпсік улдары, төпсіктір инде, төпсік улдары Арслан Ғали. Олы улым Фәрхәт, оның төпсік улы Рамазан, олы кызым Айгөл, Айһылау, шунан менің кеше келінім Алина, менің бұнығым менен Әмирхан деп есім бердік. Эргәһендә ултыра Таһир. Фатихтан копияһы инде. Һәм ут күршем Рәшидә, янсәре белән күршем Рәшидә, ут күршем Фатихтың бәләкәйдән бергә үскән авылдашы. Нәфирә Нәҗметдин кызы балаларыгыз арасында Фатих Ихсановтың юлын хайлаганнары бармы? Атаһының юлын хайлагандар. Мен әйтерем бөтәһе атаһы юлына китеп бара дип. Чөнки ул бит музыка яратты, сәнгать яратты, үзе театр кешеһе. Айгөл шул тиклем театральный булып үсте, менә Айгөл. Но әмма ләкин инглиз телен һайлана. Һәйбәт укытучы ул иң беренче һәйбәт актер да бит. Әлбәттә. Таһаны юлына бара Айһылу, опера театры режиссеры, Петербургта укып кайтты, Италияга барып һөнәрен арттырып кайтты дигәндә, тел өйрәнеп, кәрәк бит операда Италия теле. Шуннан кала Фәрхәт улым рәссам, сәхнә бизәй, бөтә республикала булган, Рәсәйдә булган концертларда алып баралар, экрандар менән, уттар менән бизәй. Төпсек улым Таһир ярдәм итә. Музыкаль белемлеләр бөтәһеләр. Музыкаль белеме булмаганда музыканы яратучылар. Ну белемдә музыка кырларында уйнаучылар. Шуларның иң маһире бер туган кустагы Нәгыйм Бабишев, шулаймы? Шулай. Ул да һәм балалар һәм битендә. Фатиханың яраткан кайнышы. Бергә минең елкәлә үсте бит. Шуга унда балаларның исәбенә инде. Балаларның улы. Бүген 2 сентябрь. Исән булса Фатих Хайрулла улына 80 яшь тулып, 80 яшьтә бер көн булган булыр иде. Ул 1935 елның 1 сентябрендә Таван көне. Архангел районының Тирәкле авылында дөньяга килә. Шулай. Авылда 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, Өфөгә килеп, ФЗОга укырга гына. Фабрично-заводское обучение, хәзер профтех Училище. Укыган елларында ук Үзешмәкәр, сәнгатькә йөреп, новатор клубына шунда бәергә өйрәнеп, театраль кружокка йөреп, бик сәнгатькә алыгып, һуңнан укырга да китә бит инде. Рәҗәп апай, Фатих Хайрулла улын бала сактан беләгез, бергә үткәнегез беләгез сакта.
Сәнгатькә ынтылышы һиделәйнеме? Гомумән ул ниндәй булды? Шаян булдымы, шуҡмы, эремекме? Ауылда сағында ул сәнғәтне яратҡан булғайны, мана минең иптәшем Жәннәт үҙебеҙҙең ауылына ҡыя тоже. Ул әйтәҙер, концерт килһә, әйҙәгеҙ киттек концерт ҡарарға, тип әйтеп, Фәридә апай бит инде килгән. Шуны ҡарарға барайыҡ дип әйтеп, бөтөн кешеләрне йыйып йөрөй торғаны итеп, мына иптәшем шуны әйтә торғаны. Но мин уже ул ваҡыт инде күсеп киткән идек бит, нигә? Иглин районына, шунда йәшәдек төрлө. Әммә ләкин яҙмыш һеҙҙе яңынан осраштыра. Яҙмыш яғынан осраштырҙы. Мин Новатор клубында. Новатор клубында, әйе. Беҙҙең ауылдаш Рәйсә, Фәтих бергә Новатор клубына йөрөгәннәр ҙә, Рәйсә мине алып барды инде шул нигә? Грамма түңәрәгенә. Клубҡа алып барды, танцыла, репетиция ваҡытында алып барды. Мин ҡарап ултырам иттеләр бейгәнен. Ҡарап ултырам инде хәҙер. Фәтих бейеп ебәрә инде, как будто аның аяғының быуыннары юҡ. Минең ушым китеп ҡарап ултырҙы мин шул хәҙер бейеүенә. Шунан беҙ хәҙер шул Иглин районынан Уфаға күсеп килгәс, мин дә йөрөй башладым алар белән бергә кружокка. Бергә спектакльдәрҙә уйнағанығыҙ бит әле. Спектакль, Ҡарлуға спектаклен бергә уйнаныҡ, мин аның 3-нче хатыны булып уйнаным. Тирәк ауылына да шул спектакль белән ҡайттыҡ, керҙек бит инде. Хәҙер ауылға әйткәндәр инде, спектакль белән килдәр Уфанан тип. Теге Уфа артистларын көтәләр икән ауылдашлар. Хәҙер беҙ килеп төшкән инде, бөтөнөҙ дә шатланышып, теге йыйылғандар, теге артистлар килә тип. Беҙне инде ҡосаҡлап алдылар, шатлашып, һеҙ шулай артист булып йөрөйһөгмө? Мин әйтәм инде, юҡ, беҙ артист түгел, мына шулай самолеттың кружокка ғына йөрөйбөҙ тип инде. Шулай концерт ҡуйып ҡайтып киттек. Бергә вальс бейгәне Ой, вальс бейеүне һөйләдек тә түгел инде. Вальс бейгәндә һеҙ бик матур итеп әйткәйнегеҙ. Ул Фәтихның бит инде ул, нисек әйтергә инде, Фәтихҡа ҡыҙлар күбәйә бит инде ул. Кәүҙең кәүҙәле, сибәрле, обаятельный, шундай бит инде общительный кеше. Шунан ҡыҙлар инде аның белән бик тә танцевать итәләр. Ул береһен дә танцевать алмайҙыр, мине аладыр танцаға. Аның белән танцевать итеп ебәрәбеҙ, аяҡ ергә теймәй. Күрәһең, Новатор клубының бейеү коллективы бик яҡшы бейгәндер. Уға 1955 йылда Мәскәүҙә үткәрелгән Башҡорт әҙәбиәте һәм сәнғәте декадаһында ҡатнашыу бәхете эләгә. Фәтих Ихсанов шулай уҡ был декадала ҡатнаша бит инде бит. Новатор клубы гөрләп торҙо ғөмүмән, бик күп йыллар. Диде Нова Александровна Өфөгә күсергәнсе, Новатор клубы гөрләп торҙо. 21-300 киле бит ул. Мин үҙем дә унда бейеп йырлап йөрөнөм. Бына ФЗО-ны тамамлағаннан һуң Фәтих Хәйрулла улы төрлө төҙөлөш объекттарында балта оҫтаһы булып эшләй бит инде. Мәҫәлән, уның төҙөгән объекттарының береһе ТЭС-4. Ул билдәле бит инде. Билдәле объект. Үтеп киткәндә һәр ваҡыт әйтә торғайны. Мына минең ҡул бында булды тип, теге таҡтанан ТЭС-4 бында ябылған бит инде таҡта менән. Мына минең эшем шул дип, һәр ваҡыт маҫайып китә торғайны. Насар эшләмәгән инде. Һәм әлбиттә ир-егеттәр яшы еткәс, ваҡыт еткәс, әрмегә саҡырыла бит инде. Уға был йәһәттән дә ауыр ғына түгел. Ең ауыры. Ең ауыры. Иң беренсе теге Йәһәннәм сигендә тигән мак. Тәмәк океанда флотта. Тихоокеанский флот. 4 йыл буйы хеҙмәт итергә бит инде. 4 йыл. Ну, ас булмаған, коҡ булып хеҙмәт иткән. Ана коҡ булыуының файҙаһын һеҙҙең ғаилә бит ғүмер буйы. Ҡайтып аш бешереп ҡуя ине. Ой, тәмле. Макароны по-флотски. Ана шунда әлбиттә коҡ булып йөрөү бер, ләкин кеше уйлана бит инде. Шуның өстендә ул кеше. Киләсәк тураһында уйлай. Ҡайтҡас, флоттан күп белер ваҡыт төҙөлөштә эшләй ҙә, сәнғәттән айырым йәшәй алмаясағын белеп, шуға инанып, Өфө сәнғәт училищеһына уҡырға ине, ниндәй бүлеккә? Театральный бүлеккә. Актер бүлегенә. Шул асыла бит анда. Икенсе йылмы, беренсе йылмы, как раз шул асылған сағы була. Кемдең классына?
Абдуллағай Гилязовтың классына ғұмыр бойы дос болдылар. 4 жыл сонда оқығаннан соң ол башқұрт Мәжгафури театрына ішке бара. академик драма театрына актер итеп ішке шақырылар еме. Ай, Бана хәрәктегі Фатих Хайруллаулы ғұмыр бойы Абдулла Абдрахманұлы Гәләжевпен яқын дос болдылар дейді. Күрәһең Фатих ағай Абдулла ағайдан режиссер серін yoқтырғандар еме. шулайдыр. Юққа міне ол артабан актер һөнәреннән һуң Мәскәүгә юллана ебет. Гетиске бара оқырға. Мәскәү дәүләт театр сәнгать институтына укырга гына. Һәм күренекле сәнгать остаһы Яким Георгиевич Шароев, оның китаптары бар, шул тиклем сыққан бик күренекле режиссер. Массовый театрализация накал, в общем. күренекле шәхестәрдән хабактар ала. Күренекле шәхестәрдән. Менә карагыз әле. Ул бит Мәскәүгә барган сакта эяле башлы булып өлгергән була, яме. Әйе. Оның ул сакта 2 бала буламы? Ике бала. Ике бит айгыл. Ya iki biz bilgende iki Farhat da öyle tuğan bit. Farhat'ın da öyle İsrail'in ineğin Farhat bilen öyle üfle kaldılar. Anan indi bunlara kana edrakine ne Farhat zuru urkesici ular da geldiler ineğin bilen Farhat. Derste bir iki inek. 2 балалы гаилә атаһы гаиләне асарга кирәк. Ошатырга керек. Әйе, Киендирә, я. Фатих Хайруллаулы урам һәберүсе булып эшкә урнаша. Был эш әлбәттә бик мәшәкатьле, түзем талап итә, ләкин аның Фатиры була. иртәнге 5-тән торып урам һәберү. Шуннан һуң институтта хабак таралу Йоаким Шароевтан әкистәрен Мәскәүдән театрларында, мәдәни усактарында шулай ук хабар алу бит инде ул, бит. Әлбәттә. Бөтә булган яңалыктарды шунда белү, мәдәни яңалыктар, кем ниндәй экспериментлар үткәрә, кая режиссер, ниндәй сәнгать әһле ничек эшләй, ана шуларда өйрәнә бит ул. Түгелме? Шулай. Мәскәүдә укуын уңышлы тамамлап Өфөгә кайткас, Фатих Хайрулла улы Башкорт дәүләт филармониясында режиссер булып эшләй башлый. Дөресрәге башкөлләй эшкә сума. Күптә үтмәй язмыш уга аяуһыз һанау куя. Хөйкле катыны Фәридә вафат булып кала. 9 ел буе Фатих агай улы Фәрхат менән кызы Айгөлде яңгыды, иргеше, яңгыды тәрбияләй. 1983 елда Нәфирә Нәҗметдин кызы Бабишевага тәкъдим итә. Нәфирә Нәҗметдин кызы был урында Пушкиндән хатын турында без хайламайбыз. Бездә хайлайлар дигән һүҙе урын хәзер. Шулай да сер булмаһа, ничек язмыштарыгызды кушарга булдыгыз? Долгая история диләр бит инде. Мен училище, сәнгать училищена кергәс беренче курста, ул укытайны, ана шул гитис битеп кайткан заманы. Актерское мастерство дигән фән бар иде. Мен эстрадное отделениедә укыдым башта. Шунда безне укыта торгайны. Инде мине күрһә, һөйләшеп туя алмай, ни тәбид инде. Ә мин ошо 2 баланы күреп, Айгөлдең сәстәре бәләкәс кенәләр бит. Айгөлдең сәстәре тузылып беткән, Фәрхаттың манкалары агып беткән. Шуларны яллап карап тора торгайным. Менә бит Хылай, видимо, кушкан. Шан концертларына сакыра торгайным, мен бей торгайным. Зөлфия Кудашева менән игезәктәр биешә торгайным. Бу элек нишавайым. Шулай да үзенең концертларына шулай ала торгайны. Теге с дальним прицелом булгандыр инде ул. Шулай итеп, институттың уже 4-нче курсында тәкъдим яһаны бит инде. Менә һонан балаларның әсәһе минең нәнәемдең тауганы булып сыкты. Ян тартмаһа кан тарта диләр бит. Ошо нәмә булгандыр инде. Ходай Нәгә барганнар? Шулай килеп сыга.
Дальний родственники килеп саттык шулай. Бик кылык булды соңынан. Ой гөлете мына ти менин инеем де айтайын да. Нәнәйтиләр инде балалар. Мына бит Фәни апайга охшаган ди, Фәни апайга охшаган ди. Шуны Фәни апайдан Фәриданың апаһы инде ул килеп бери турганы. Харашам бит инде. Мен әйтем, һәр кайһы яктан, ничек, нәмәкәй. Шуны хараша торгас, белештек, что тугандар икән. Кылык булды шулай. Кадак әйттегез, кантарда ди. Әйе. Бында иң беренче Фатих Хайрулла улы әлбәттә һездә балаларына әсәйдә бер вакытта алыштырып булмай. Әсәйдә алыштыра алмаган хәлдә лә әсәй йылыһын бирерлек изге янлы кеше булган. Менің шулайдыр. Олаһын балалардан һорау кирәк инде. Әйдә шулаймы? Тора бирә үтәгәдән бергә ике балага дөньяга килә бит инде хәдер. Һәр әллә нәрсә тапкыр өлешей. Өлешей, Аллага шөкер. Мына менин семья, Аллага шөкер баймын. Олар ата ягынан гына түгел, әсә ягынан да данлы нәселдән бит әле. Данлы нәселдән. Мәфәра Нәҗметдин кызы һеҙҙең Ҡыҙсаҡтағы фамилияғыҙ Бабишева. Һеҙ Мишка районының Ҡыйғаҙы Тамақ ауылынан. Мәшһүр Шәһзәҙә Бабиш менән бер тамырҙан шулай бит. Шәжәрәгеҙҙе әйтеп үтегеҙ. Аттан беләбеҙ. Олатайның олатаһы Мөхәммәд Закир менән бер туғандар. Шәһзәҙә Бабиштың атаһы. Шуңа күрә беҙ менән бер туҡымдан, бер линия беҙҙең. Шул тиклем яҡынбыҙ, уйлап ҡараһаң. Икенсе линиянан Таңшулпан Бабичева. Тоже беҙҙең Бабиш олатайҙан Әлекәй. Илекәй веткаһына киткән. Илекәй ярсығы тамыры. Беҙ иш булды, ул Илекәй. Менә һөйләшеп, осрашып, бергәләшеп йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. Менә бит. Ҡустым әле фамилияһын үҙгәртмәне. Балалар булғас үҙгәртәһең бит инде. Бишәсәсә кеше фамилия үҙгәртә, нишәйһең менә. Замандаштары үҙҙәренең иҫтәлектәрендә Шәйхзада Бабиштың Әхмәт Зәки Вәлиди етәкселегендәге Башҡортостан хөкүмәтенең сер катибы, мәшһүр шағир булыу менән бергә виртуоз мандолинасы булғаны тураһында ла яҙып ҡалдырғандар. Бабиштар нәҫелендә бөгөн дә виртуоз музыканттар бар. Шуларҙың береһе Фатих Хайрулла улының яратҡан ҡайнышы Нәғим Нәжметдин улы Бабишев. Нәғим, һүҙ дөрөҫөрәге гармун һеҙгә. Фатих Ихсанов үҙенең диплом эшенә Башҡорт дәүләт филармонияһы артисттарын йәлеп итеп, ҡаҙ өбәһе йолаһын сәхнәләштерә. Башҡала тамашасылары иҫләйҙер әле. Үткән быуаттың 70-80 йылдарында ҡуйылған яҙғы моңдар, көҙгө моңдар, йәш тауыштар, кемгә йыр, кемгә юмор концерттарының, күренекле сәнғәт әһелдәренең ижад кисәләренең афишаларында режиссеры Фатих Ихсанов дигән яҙыу булыр ине.
Башкортстан телевидениеһы өчен әзерләнгән һәм күрсәтелгән 50ләп интермедия, юмористик тапшырулар үзләренә тора. Бүген моны күз алдына килтерү авырдыр. Филармонияның үзенә беркетелгән 9 бригадаһына ел һайын яңа программа әзерләле. Халит, Лилия, минең белүемчә, һез Фатих Хайрулла улын үзегезнең остазыгыз дип саныйгыз, әтер үзегез бардыр. Фатих агай минең өчен остазым гына түгел, ул минем укытучым да булды. Өфе сәнгать училищесының театр бүлегендә укыганда, ул безгә сәхнә теленнән керә торган иде. Аннан инде филармониягә урнашкач, без аның белән бергә эшли башладык. Шуннан инде без моны гастрольләргә чыгып китәбез бит инде. Фатих агай, менә зонтик була бит, ул безнең артистларны шушы яңгырдагы зонтик кебек каплап, менә шулай йөртә, теге курсалап диләр бит башкортча әйткәндә, саклап йөртә торган иде. Без бернинди кайгы да кичермәдек ул булган чакта. Филармониягә киләбез. Менә хәзер шул тиклем ул безне тәрбияләгән. Әлеге менә яшь артистларны алсаң, аларны без киләбез дә, элекке поколение кешеләре бит инде берәр сәгать көтеп утырабыз аларны. Фатих агай заманында без 5 минут кала килеп утырабыз. Әгәр дә инде 2-3 минут син соңга калсаң, все булды җитте. Я программадан ул кешене алып ташлый торган иде, я калдырып китә, гастрольгә алмый торган иде. Шуннан тагы нәрсә, гастрольләр турында әйтсәк инде бик кызыклы инде. Фатих агай үзе бит инде иртә торырга ярата, без артист халкы йокларга яратабыз. Фатих агай иртән тора, афишларны беркетеп кайта. Әгәр инде бер гостиница бер төрле мунча фәлән булса, без торуга мунча ягып, ашлар пешереп, менә безнең атабыз кебек булды ул. Шул тиклем күңелгә якын кеше булды. Менә бүгенге көнгә тиклем Фатих агай кебек кеше әле мин очратканым да юк дип әйтәсе килә. Дөресен әйткәндә сагынабыз Фатих агайны. Мен инде өзем 78 елда филармониягә эшкә килдем. Ул вакытта Фатих агайның иң гөрләгән чаклары, мин килгәндә инде шул чаклы көчле бригадалар, төркемнәр иде, шул чаклы яхшы программалар. Фәкать ул эшләгән программалар. Ул гомумән эшкә тугры кешене бик яратты. Һәр вакытта шул вакытында килү, эшкә тугры булу, син сәнгатьне яратып килгәнсеңме, юкмы? Ул шунда ук әйтә торган кешегә. Син сеңлем или анда энекәш, синең урының бу түгел, син үз урыныңны эзлә, әле соң түгел сиңа дип әйтә торган иде. Иманым Камил аның күп талантны, аның күп үз иленә мөкиппән киткән кешене, үз халкы өчен яшәгән кешене минем күргән булмады. Һәр бер концертны менә сезон ачу, сезон ябуларны, көлке кичәләрен һәр бер программа эшләгәндә ул 15 көн алдан башлай торган иде. 15 көн безне иртән сәгать 9-да без киләбез. Ул бит филармониядә сәгать 9-да килү юк инде, артист бит соң ята. Кичке 12-гә чаклы. Обед вакытын ярты сәгать бирә, шак-шак обедка өлгерәбез без. Ашап. Менә шул хатны безне эшләтә торган иде. Ул нинди генә программалар куймады. Ул язучылар белән бердәмлектә, язучылар белән артистларны бердәмләштерә. Шундый программалар. Шуннан теге сәнәк журналлары белән, шаян журналлары белән көлке кичәләр үткәрә торган иде. Менә аның башында сутканың 24 сәгате аның башында төлке сәнгать, төлке ничек программа кую, ничек эшләргә. Шуннан гастрольгә килеп төшәбез. Көн дәвылларда йөрибез инде. Концертка без кичке сәгать 10-да башлана торган концерт җәйкәне без сәгать 3-тә 4-тә килеп төшәбез дә кара тиргә батканчы биетә. Программа яңадан үтеп чыга. Шуннан безгә куша. Менә сез ди, менә шу җирдә нәрсә эшләрегез ди. Фәдис Ганиев безгә килгән чаклар вакытта без шушыны эшләйбез дә ул оста карап утыра да килеп төзәтеп, матурлап торып безне дәртләндереп үстә юбәрә инде. Менә шуңарга да безнең дәврдәгеләр гел изләнде безнең, чөнки Фатих агайның школасы бездә. 1979 елның декабрь аенда күренекле ярсы Флюра Ногоманованың идеяһы менән Башкорт дәүләт опера һәм балет театры сәхнәһендә тик башкорт халык йырҙарынан торган тамаша күрһәтелде. Миңә мәгълүм булуынса, ниндәйҙер дәрәҗәлә ошо тамашаның йоғонтаһында Фатих Ихсанов Башкорт дәүләт филармонияһында программаһы башкорт музыкаль һәм бейеү фольклорынан торган төркем булдырырга карар итә. Менә шулай данлыклы ядкәр төркеме барлыкка килә.
Төркем 1985 елда Мәскәүдә Бөтә дөнья яшьләр һәм студентлар фестивалендә катнаша. Төркемнең тәүге солистлары Гали Хамзин, Мәүлетбай Гайнетдинов, Тәнзилә Үтәнбаева, Миңнегали Ханов, Ишмурат Илбәков, етәкчесе Миңнәхмәт Гайнетдинов. Бұл исемнәр үҙләре үк күпте һөйләй. Шулай бит Миңнәхмәт агай. Әйе. Әйдә, эҫкә алайыҡ шул замандарда. Миңә Фәтих ағай Ихсанов менән бер заманда уҡырға туры килде. Улар Сәнғәт училищеһында. Сәнғәт училищеһында, әйе. Унан һуң ул училищены бөтөп Мәскәүгә уҡырға киттеләр улар. Һәм беренче йылдан кире Башҡортостанға әйләнеп ҡайтып, бына филармонияла ул эшләп башланы. Бына фольклор безнең Йәткәр төркөмөнең башланыуы беренче иҫкә төшөрөп китергә кәрәк, ул Ишмуллагай Дилмөхәмәтовтән булды. Бөйөк ҡурайсы, яраусы. Йырсы, фольклор, башҡорт фольклорын Киң ҡырлы талант. Әйе, белгән кеше бит инде. Ул программа төҙөгән ине, бүгін байрам, бүгін туй тигән. Уның сценарийҙың авторы Ғабдулхақ ағай Игебаев булды. Унда инде Салауат Итбаев тағыла бар ине. Әйе, шунан Азат Айтҡолов ҡурайсы. Менә шулай иттереп, ошо коллективтың барлыҡҡа килеүе ул Ишмуллағайҙан тора, башы. Шунан һуң Фәтих ағай Ихсанов ошо идеяны эләктереп алып, башланы программа төҙөргә һәм программаны ул ҡуйҙы. Башҡорт халҡының йырҙарынан, бейеүҙәренән һәм мына шуны әйтергә кәрәк, ундағы коллективта булған безнең йырсылар, бейеүселәр һәр береһе үҙе бер шәхес ине. Фәтих Ихсанов ағай филармонияла эшләгәндә ул режиссер гына булманы. Концерттар алып барды ул бик матур иттереп, төрлө кимәлдәге концерттар инде. Һәм зур, матур программалар ҡуйып, ныҡ филармонияла безнең артисттар инде, уның программаһы абруй яуланы инде. Ысын профессионал булды инде. Әйе, зур шәхес. Күптәрҙең хәтерендәлер 1985-1987 йылдарда Өфөлә бына ошонда Нефтселәр мәдәниәт һарайында, ул хәҙер Башҡортостан дәүләт концерт залы дип атала, республика тальян байрамдары үткәрелде. Гафури районынан Наил Валиев 5-нче класс уҡыусыһы. Киләсәге безнең иң оҫта тальянсыларҙың береһе булыр тигән өмөт бар. Байрамдың юғары кимәлдә үтеүендә әлбиттә оештырыусыһы һәм режиссеры Фәтих Ихсановтың хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Һәм 1986 елда уға Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре тигән маҡтаулы исем бирелде.
Фатих Хайрулла улы Тальян байрамында фольклордың түрлі жанадарын сәхнәгә сығарды. Бұл әлбетте байрамдың матур һәм йөкмәткеле үтүенә булышлык итте. Тик шуныһы байрамдың Тальян байрамы дигән атамаһында Тальян символик мәгънәле икәнен аңларга кирәк ине. Ул сакта Башкортстан обкомының идеология буенча секретаре Тальян гармонда уйнарга яратуы турында сер түгел ине. Бәлки шугалыр урындарда мәдәният торышы Тальян гармон исәбе менән билдәләнә башланы. Фәлән райондарда шунса Тальян һатып алынган бик күп. Фәлән райондарда тальянслар аз, бик тасар. Бұл ул сактагы отчеттарда сагыла. Аның рәсеме Тальян булса да, аның ішінде бик күп уен кораллары. Үзебезнең мөселман халкының, башкорт халкының, татар халкының, марый халкының, чуваш халкының һәр кем анда бөтенесе катнаштылар. Анда нинди генә милләт катнашмады, нинди генә уен кораллары булмады. 86 елда ниде Тальян бәйрәмендә 2000 ярым кеше булды. Анда Мәскәүдән әле бездә Мәскәүдә играй гармон передачасы юк иде ул вакытта. Шуннан Заволокин инде ул эшләй башлаган, уйлаган инде, аның планда булгандыр. Ул җибәрде. Менә минем исемдә Казаков дигән бер кеше. Шуннан бер фамилиясын не помню. Алар килделәр. Хәтерләмәйм икенчесен. Алар килделәр, алар шуны төшереп бирделәр. Безнең шушы Башкортстаннан чыккан играй гармон бәйрәме менә бу. Шушылар килеп, шушыннан карап, шуларны төшереп, шушыннан башланды. Әһәм алып китеп, шуннан Заволокин играй гармон тапшыруын башлады. 1982 елда Тальян байрамы туктаны. Юкка сыкты дип әйтергә мөмкин. Әбит нибары мәдәният хезмәткәрләренең эшендә бер яклылыкты төзәтергә генә кирәк ине. Афарин яңавылларга байрамды моңга бай гармон байрамы дигән исем менән өр яңаса тергезделәр. Быел ул 8нче тапкыр үткәрелде. Байрам Фатих Ихсанов исемен йөртә. Әйткәндәй, Өфе калаһының урамларының беренә Фатих Ихсановтың исеме бирелде. Афарин. Афарин мен Ахмат агай. Мен Ахмат агай, һез бит һуңгы быелгы байрамда гына түгел, Яңавылда үткәрелгән 8нче тапкыр үткәрелгән байрамда гына түгел, алдагы байрамдарда ла жюри рәисе булган кеше, гомумән Яңавылларның байрамына һезнең баһагыз ничек үтә? Халык ничек кабул итә? Менә шуныһын әйтергә кирәк, был байрам бик зур кимәлдә үтә. Конкурстың улы зур кимәлдә үтүе, әлбәттә, уның жюри рәисләреннән күп тора. Онда инде безнең күренекле Мәскәү профессоры, безнең укытучысы Вячеслав Филиппович Беляков булды. Бер елда жюри рәисе һәм анан алдагы конкурста булды, бүтән дөнья чемпионы баян буенча Вашингтонда алган Фильчев булды. Жюри рәисе менә быелгы үткән конкурста инде тагыла мин булдым. Моңга бай гармон байрамы. Бұл байрамда бүте төрле гармондарда ла уйнайлардыр. Менә шуны әйтергә кирәк, гармон ул күп таралган безнең Рәсәй халкында. Ул әйтәйек, менә безнең Башкортстанда, Татарстанда сәхнәләрдә бик зур урын ала. Онда Саратов гармондарла катнашалар. Шуннан Тальяндар катнашалар.
Шунан һуң менә безнең ике рәтле инде хромкалар да катнашалар. Шуның өчен унда гармунчылар күп. Янавылдар шул хәтлем зур кимәлдә ошо конкурста үткәреләр, уларга зур рәхмәт әйтә гелә. Был Фатих Ихсановтың һуңгы тапкыр төшкән фотоһы. Һөйөкле хатыны Нәфирә иренең һаулыгы өчен бар хәленсә көрәшүенә карамастан, оҙаҡламай замана сире уны гүр эйәһе итәсәк. Һуңгы минуттарында эргәһендә дуҫтары ла була. Безнең ҡулыбыҙҙа үлде Фатих ағай, ширләп үлде. Шуңа да без аңа ныҡ безнең күҙ алдында. Без аны үзебезнең ҡулыбыҙҙа үлеп китсә дә, Фатих ағайны һәр ваҡытта без исән дейбез. Аның бәхетенә, аның тормош иптәше булды бит, Нәфирә ханым. Ул инде Фатих ағайны менә, Фатих менә шудар уңыш, Фатих менә шунаша, иртән торгач, менә ис китмәле аның тормош иптәше булды. Шын йөрәкле хатын-ҡыз. Без инде бик шатбыз. Фатих ағай бәхетле бүгенге көндә, күп йыллар безнең белән булмаса да, Фатих ағай бәхетле. Фатих ағайның үзенең балалары да, Нәфирә белән бергә тапҡан балалары да шын йөрәкле, шын хатын-ҡыз ҡулында. Менә аның балалары үзеннән тыныш йоҡлай ала. Фатих Ихсановтың ижад емеше гармунсылар байрамы ла шөкөр ышаныслы ҡулдарҙа.